Табиб нәниләрне дә, олыларны да дәвалый. Аның эше бик җаваплы. Ул ширне вакытында танып алырга яки табиблар теле белән әйтсәк, дөрес диагноз куярга тиеш. Аннары бу ширне җиңү өчен дөрес ысул сайлыйсы гына кала. Син беләсеңме, беренче табиблар моннан 5000 ел элек барлыкка килгән. Кешеләрне сәламәтләндерә, төрле авырулардан коткара алганнары өчен аларны хәтта тылсымчылар дип тә атаганнар. Элегрәк табиблар кешеләрне бары тик үз тәҗрибәләре һәм дару үләннәре белән генә дәвалаган. Хәзер аларга диагноз куярга ярдәм итә торган махсус приборлар һәм авыруларны тиз арада дәвалый торган дарулар бар. Табиб булу өчен бик тырышып медицина институтында укырга кирәк. Табиб кеше тәненең һәр әгъзасын 5 бармагы кебек белергә тиеш. Шулай да иң мөһиме кешеләргә карата кайгыртучан булу һәм аларны сәламәтләндерергә тырышу. Кешенең тәне бик күп әгъзалардан торган катлаулы организм. Аны бер табиб кына дәвалап бетерә алмый. Һәр әгъзаның үз табибы бар. Мәсәлән, йөрәкне кардиолог, күзләрне офтальмолог, тамакны, борынны һәм колакны отоларинголог дәвалый. Теш сызлаганда стоматологка, аяк-кулларны авырттырганда травматологка баралар. Синең кебек малай кызларның да үз табибы бар. Ул педиатр. Бик акыллы һәм белемле булса да, табиб авыруларны үзе генә дәвалап бетерә алмый. Аңа шәфкать туташы да ярдәм итә. Ул укол ясый, яраларны чистартырга, җәрәхәтләнгән урыннарны бәйләргә булыша. Табиб кушканны тиз һәм оста итеп башкара. Шәфкать туташы табибның уң кулы. Табиблар дөньядагы иң кирәкле һөнәр ияләренең берсе. Алар безгә табигать тарафыннан бирелгән иң зур байлыкны, сәламәтлекне саклыйлар. Шуңа күрә табиб бүлмәсенә кергәндә матур итеп исәнләшергә, чыкканда рәхмәт әйтеп китәргә онытма.